وشرح بالهداة والخيرات صدورهم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وفق عباده للطاعات وأعان، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله، خير من علم أحكام الدين وأبان، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أهل الإيمان والهدى، وعلى التابعين لهم بإيمان وإحسان ما تعاقب الزمان وسلم تسليما مزيدا. Бөтен галәмнәрнең Раббысы булган, безне төрле нигъмәтләр белән нигъмәтләндергән Аллаһ Субхана Тәгаләгә иксез-чиксез рәхмәтләребез, мактауларыбыз булса иде. Аллаһ Тәгалә тарафыннан галәмнәргә рәхмәт, мәрхәмәт буларак җибәрелгән сөекле пәйгамбәребез Мухаммад салләллаһу алейһи вә сәлләмгә, аның хөрмәтле әһеленә, сәхабәләренә, тәбигыйннәренә һәм барча мөселманнарга сәламнәребез, салаватларыбыз һәм һәрбер һәрбер төрле изге догаларыбыз булса иде. Мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән шушы Рамазан аеның, мөбарәк Рамазан аеның соңгы ун көннәренә ирештек. Һәм әлеге вәгазьдә Шушы соңгы ун көннәр турында әйтеп китәсем килә иде. Ничек итеп Аллаһның илчесе салләллаһу алейһи вә сәлләм шушы соңгы ун көннәрен үткәрде? Менә шушы көннәргә бәйле булган нинди вәгазь-нәсыйхәтләр безгә калдырды? Һәм Рамазан аеның соңгы ун көннәре аеруча кадерле һәм кыйммәтле. Аллаһның илчесе салләллаһу галәйһи вә сәлләм шушы соңгы ун көнне бүтән көннәрдән караганда бик каты тырышлыкта, гыйбадәттә, зикердә, догада һәм намазда үткәрә иде. Муслим җыентыгында риваять ителә, Айша анабыздан, Айша анабыз әйтте, Кәнә Расулуллаһи салләллаһу галәйһи вә сәлләм яҗтәһиду фи Рамазана ма ла яҗтәһиду фи гайри, вә фил ашрил әвахир минһу ма ла яҗтәһиду фи гайри. Ягъни, ягъни Айша анабыз әйтте, Аллаһның илчесе алейһиссәлам башка айларга караганда, ди, Рамазан аенда гыйбадәтен, тырышлыгын, ди, нәрсә арттыра иде. Һәм, ди, шушы Рамазан аеның соңгы ун көннәрдә, ди, башка көннәргә караганда тагын да, ди, нәрсә тырышлыгын күбрәк куя иде, арттыра иде. Башка хәдистә имам Бухарида риваять ителә, Айша анабыз әйтә иде, Әгәр дә шушы соңгы ун көн керсә, Пәйгамбәр алейһиссәлам хатыннарын калдыра иде, ди. Һәм көннәрен гыйбадәттә үткәрә иде. Һәм өйдәгеләрне, ягъни хатыннарын, балаларын, ди, төнлә гыйбадәт кылу өчен, ди, уята иде, ди. Ягъни Аллаһның илчесе салләллаһу галәйһи вә сәлләм шушы соңгы ун көндә Аллаһка якынаю, Аллаһның ризалыгына ирешергә ярдәм итә торган гыйбадәтләрне тагын да күбрәк кыла иде, ди. Шулай итеп, әгәр инде без шушы Рамазан аеның беренче көннәрендә ярты җүз, бер җүз, Яисә бер бит булса да Коръән укысак, садака бирсәк, намазлар укып, зикер әйткән торган булсак, бу инде соңгы ун көннәрдә әлеге гыйбадәтләрне тагын да арттырырга тырышырга тиешбез. Ни өчен? Чөнки әлеге шушы соңгы ун көндә Аллаһ Тәгаләнең бер безгә бирелгән нигъмәте бар, ул да булса фазыйләтле төн, Кадер кичәсе. Һәм Пәйгамбәр салләллаһу галәйһи вә сәлләм әйтте, Ән-Нәсаи җыентыгында килә, Аллаһның илчесе салләллаһу галәйһи вә сәлләм әйтте, Сезгә, ди, бәрәкәтле Рамазан ае килде. Аллаһ Сүбхәнә Тәгалә бу айда сезгә ураза тотуны фарыз итте, тиеш итте, ди. Бу айда күк күк ишекләре, ди, ачыла, ә җәһәннәм ишекләре ябыла. Һәм иң азган шайтаннар богаулар белән бәйләнеп куела, ди. Аллаһ Тәгаләнең бу айда бер кичәсе бар, ди. Ул мең айдан да хәерлерәк. Кем дә кем, анда биреләчәк хәерле нәрсәдән мәхрүм калса, ул чыннан да мәхрүм калган кеше була, дип әйтте Аллаһның илчесе салләллаһу галәйһи вә сәлләм. Һәм менә шушы кичәнең фазыйләте турында Аллаһ Тәгалә аерым бер сүрә иңдерде. Раббыбыз Аллаһ Тәгалә әйтә, Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Инна әнзәлнәһу фи ләйләтил кадр. Дөреслектә, ди, без шушы Коръәни Кәримне Кадр кичәсендә, ди, иңдердек, ди. Соңыннан Аллаһ Тәгалә бу кичәнең бөеклеген, әһәмиятен күрсәтер өчен сорау бирә. Вә мә әдрака мә ләйләтул кадр. Ул, ди, Кадр кичәсенең нәрсә икәнен, аның фазыйләтен кем сиңа нәрсә белгертә, дип әйтә. Ләйләтул кадри хайрун мин әлфи шәһр. Аллаһ Тәгалә әйтә, ул Кадр кичәсе, ди, 1000 айдан да хәерлерәк, ди. Тәнәззәлүл мәләикәту вәр-руху фиһа. фиһа биизни раббиһим мин кулли әмр. Ул көндә, ди, фәрештәләр һәм Җибраил, Җибраил фәрештә, Раббының рөхсәте белән, Аллаһ Тәгаләнең рөхсәте белән, аның әмерләрен җиренә җиткерер өчен бер-бер артлы инеп кенә торырлар, ди. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, Сәламун һия хәттә матла'ил фәҗр. Кадер кичәсе, ди, иминлек кичәсе таң ата башлаганга кадәр дәвам итәр, ди. Һәм шушы сүрәнең инү сәбәбенә килсәк, Ибн Әби Хатим риваять ителә, риваять итә, бер вакыт Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вә сәлләм сәхабәләр белән бергә утырганда, дүрт кешене, Бану Исраил кавеменнән дүрт кешене искә төшерде, алар турында сөйләде. Менә шушы дүрт кеше ди, Аллаһ Тәгаләгә 80 ел дәвамында бер дә гөнаһ кылмыйча гыйбадәт кылдылар. 80 ел дәвамында бер дә гөнаһ кылмыйча гыйбадәт кылдылар. Һәм инде, әлбәттә, сәхабәләр моны ишеткәч, гаҗәпләнеп киттеләр. Ничек инде 80 ел әй шулай итеп булдыра алганнар, нинди Аллаһ Тәгалә аларга тәүфик бирде дип. Һәм инде шул вакытта Җибраил галәйһиссәлам килә һәм әйтә, Мөхәммәд галәйһиссәламгә мөрәҗәгать итә. Я Мөхәммәд, ди, менә синең, ди, өммәтең, ди, шушы дүрт кешедән, ди, аларның гыйбадәт кылуларыннан, ди, 80 ел дәвамында гаҗәпләнделәр, ди. Ләкин бит, ди, Аллаһ Тәгалә сезгә шушы сүрәне иңдерде һәм әлеге сүрәне укып бирде дә, бирде дә һәм әйтте, Менә шушы, ди, сезгә бирелгән Кадер кичәсе аларның 80 ел дәвамында гөнаһ кылмыйча гыйбадәт кылуыннан, ди, хәерлерәк, дип әйтте. Һәм инде Пәйгамбәр галәйһиссәлам әлеге сүзләрне ишеткәннән соң шатланып китте. Шулай итеп, әгәр бу көнне Коръән укып, намаз укып, зикер итеп, дога кылып, сәдака биреп үткәрәбез икән, без 1000 ай гыйбадәт кылган кебек әҗер-савап алачакбыз, иншалла. Ягъни инде бер 1000 ай гына әйтәләр, шушы 83 ел, дүрт ай, дүрт ай дәвамында Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылган кебек әҗер-савапны алырбыз. Кайбер кеше уйлый, хәзер Кадер кичәсенә туры килсәм, шунда намаз укысам, 83 ел дәвамында намаз укымасаң да була дип уйлаучылар бар. Юк, әйе, безнең өстебездән фарызыбыз төшми. Ләкин әгәр шушы Кадер кичәсендә гыйбадәт кылсак, 83 ел дәвамындагы әҗер-савапны иншалла алачакбыз. Һәм шуның сәбәпле дә Аллаһ Тәгалә әлеге кичәне бәрәкәтле кичә дип атады. Раббыбыз Аллаһ Тәгалә әйтә, Инна әнзәлнәһу фи ләйләтин мубәрәкә. Без ди аны Коръәни Кәримне бәрәкәтле булган кичәдә иңдердек ди. Бу изге кичәдә Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримне Ләүхи Мәхфуздан дөньяның соңгы күгенә, ягъни Бәйтүл Иззәгә иңдерде. Соңыннан соң инде Җибраил галәйһиссәлам Пәйгамбәр галәйһиссәламгә 23 ел дәвамында төрле шушы вакыйгаларга бәйле рәвештә сүрә-сүрә, аять-аять итеп иңдерде. Һәм инде Аллаһ Тәгалә шушы көндә ел әйләнәсендә булачак вакыйгаларны билгели. Бу вакыйгаларны, тәкъдирләрне тормышка ашыру өчен Аллаһ Тәгалә билгеле бер фәрештәләрне йөкли. Һәм инде шуңа күрә дә Аллаһ Тәгалә әйтә, Тәнәззәлүл мәләикәту вәр-руху, ул ди кичәдә ди фәрештәләр бер-бер артлы килерләр. Һәм галимнәребез әйттеләр, Ни өчен ди ул төнне Кадер кичәсендә күп фәрештәләр төшер? Шушы Кадер кичәсенең бәрәкәтле булу сәбәпле алар ди җир йөзенә төшерләр. Кайбер галимнәр әйттеләр, шушы адәм балалары ничек гыйбадәт кылалар икәнен күрер өчен дип. Һәм инде әлбәттә, шушы бәрәкәтле кичәдә генә инде фәрештәләр күпчелек вакытта бәрәкәтле булган эшләрдә, кичәләрдә төшәләр. Һәм инде Аллаһ Тәгалә Шушы бәрәкәтле кичәләрдә безгә дә булу насыйп итсә. Бу инде Кадер кичәсенең төгәл вакыты безгә билгеле түгел. Ул Рамазан аеның шушы соңгы 10 көн эчендә яшерелде. Хәдисләрдә риваять ителә, Аллаһның илчесе саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте: "Тахарру ләйләтел кадри фил ашри әвахир мин Рамазан". Шушы Кадер кичәсен ди Рамазан аеның соңгы 10 көннәрендә эзләгез ди. Башка риваятьтә, Имам Бухарида риваять ителә, Пәйгамбәр алейһиссәлам әйтте, аны ахыргы ун көн эчендә так кичәләрендә эзләгез ди. Ягъни так дигәндә 21-е, 23-е, 25-е, 27-се шул көннәрдә ди эзләгез. Һәм галимнәребез әйтте, шушы Аның төгәл вакытын Аллаһ Тәгалә генә белүче, ләкин кайбер галимнәрдән риваять ителә, 27 нче төне булачак булыр дип өметләнәбез дип. Шуңа күрә дә инде, мәсәлән, Убәй ибн Кәгъбтан риваять ителә, ул әйтә, ди, Пәйгамбәр алейһиссәлам безгә шушы кичәдә, ди, нәрсә, шушы кичәне ди намазда үткәрергә әмер итә итә иде дип боера иде. Һәм инде Кадер кичәсенең шундый билгеләре, билгеләре, билгеләре бар, ул кичә аяз булачак, артык суык та эссе дә булмый, кар, яңгыр яумас. Кадер кичәсе тын була ди, ул кичәдә йолдызлар да атылмый. Кадер кичәсеннән соң килгән көн, аның ди кояшы якты булмый ди. Һәм Кадер кичәсенең төгәл вакыты билгеле булауның хикмәте бар. Ул, әлбәттә инде, әгәр без, мәсәлән, кешеләр Кадер кичәсенең төгәл вакытын белгән булсак иде, без шул вакытта гына гыйбадәт кылыр идек. Ләкин Аллаһ Тәгалә шуның сәбәпле дә аны Рамазан аеның соңгы ун көннәрендә яшерде. Һәм инде кайбер кеше уйлый, мәсәлән, андый кеше әйтүчеләр бар, менә кичә кич, төн нинди булды? Аяз ди, тын булды ди, кадер кичәсе кичә булды, 23 көнне, все булды, хәзер соңгы көннәрне мәчеткә йөрмәсәң дә, гыйбадәт кылмасаң да була дип әйтәләр. Яисә, мәсәлән, 27 көнне гыйбадәт кылды да, мәчеткә килеп, соңыннан соң менә кадер кичәсенә эләктем дип уйлаучылар бар. Юк, Пәйгамбәр галәйһиссәлам эшләгәнчә, Соңгы ун көннәрен, ди, башка көннәрдә тырышмаган кебек тырыша иде, ди. Бөтен көннәрен дә гыйбадәттә үткәрә иде. Шуңа күрә без дә, Пәйгамбәр галәйһиссәламгә ияреп, шушы соңгы көннәрне гыйбадәттә, гыйбадәттә үткәрергә тиешбез. Һәм инде менә шушы кичәдә нәрсә эшләргә кирәк икәнлегенә килсәк, Пәйгамбәр галәйһиссәлам әйтте, Мән кама ләйләтәл кадри иманән вә ихтисабән гуфира ләһү мә тәкаддәмә мин зәнби. Кем, ди, шушы Кадер кичәсен Аллаһ Тәгаләгә иман китереп, Аллаһ Тәгаләнең әҗерен өмет итеп, ди, намаз укуда үткәрсә, ди, шуңа, ди, шул кешегә шушы Кадер кичәсенә тикле кылынган гөнаһлары, ди, ярлыканыр, ди, гафу ителер. Һәм инде Айша анабыздан риваять ителә, Айша анабыз әйтте, Пәйгамбәр алейһиссәламгә мөрәҗәгать итеп, Я Расулуллаһ, ди, әгәр ди мин белсәм, ди, менә Кадер кичәсе бу дип, ягъни уйласам, бу Кадер кичәсе дип, Кадер кичәсе дип, Миңа нәрсә әйтергә дип шундый сорау бирде. Һәм Пәйгамбәр алейһиссәлам әйтте, Кули, әйт, Аллаһумма иннәкә афувун тухиббул афва фа'фу анни. Я Аллаһ Тәгалә, син ярлыкаучы, гафу итүче ди. Һәм син ди нәрсә, ярлыкауны яратасың, мине ди гафу ит дип шундый доганы әйт ди. Шуңа күрә дә без шушы Рамазан аеның соңгы көннәрендә күбрәк догалар кылырга тиешбез. Айша анабыз сорамады, нәрсә эшләргә дип. Айша анабыз сорады, нәрсә әйтергә дип. Шуңа күрә дә бу соңгы көннәр дога кылу көннәре шулай булып санала. Шуңа күрә дә шушы көннәрдә инде күбрәк дога кылыйк. Һәм галимнәребез әйтте, менә шушы доганың ди, бу догадан өч файда алып була ди. Беренчесе, Аллаһ Тәгалә шушы Рамазан аенда һәрбер кичәдә ни нәрсә Махсус булган кавым кавым итеп ди, кешеләрне ди, җәһәннәм утыннан ди чыгара ди. Аларны азат итә. Һәм без менә шушы доганы кылганда, Я Аллаһ Тәгалә, син гафу итүче, мине дә гафу ит, гафу ит дип сорыйбыз. Ягъни Аллаһ Тәгалә безне дә шушы җәһәннәм утыннан сакла дип дога кылабыз. Икенчедән әйттеләр, Менә шушы Кадер кичәсендә Аллаһ Тәгалә фәрештәләрне җибәрә, тәкъдир белән, шушы ел дәвамында булачак вакыйгаларны билгеләр өчен. Һәм без дә шушы көндә, шушы төндә Аллаһ Тәгаләгә дога кылабыз. Я Аллаһ Тәгалә, гафу ит дип, гафу ит мине дип. Әйе, бәлки хата ясадым, гөнаһ кылдым, ләкин мине гафу ит дип, Аллаһ Тәгаләдән гафу итүне сорыйбыз һәм бәлки Аллаһ Тәгалә шушы дога сәбәпле безнең тәкъдиребезне яхшы якка таба үзгәртер. Һәм өченчедән әйттеләр, Бәлки, без шушы беренче 20 көндә ураза тотканда, гыйбадәтләр кылганда хата, гөнаһлар кылган булганбыздыр. Һәм инде Аллаһ Тәгаләгә дога кылабыз, Я Аллаһ Тәгалә, син гафу итүче, менә хаталарым булды, бәлки, беренче көннәрдә, шуңа күрә дә синнән сорыйм, Я Аллаһ Тәгалә, мине гафу ит дип. Һәм шушы соңгы ун көннең тагын бер аермасы бар, ул да булса, менә бу дөньядан шушы ун көндә әзрәк кенә ерагаеп, буш буш сүзләрдән тыелып, Аллаһның ризалыгын өмет итеп, мәчеттә тору игътикаф кылу. Шуңа да инде кемнең мөмкинчелеге бар икән, аңа хәерле һәм сөннәт булыр мәчетләребездә игътикафка керү. Һәм игътикафның максаты, шушы соңгы ун көндә барча тырышлыгыбызны Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылуга багышлау. Чөнки Умар, радыяллаһу анһудан риваять ителә, ди, Аллаһның илчесе салләллаһу галәйһи вә сәлләм Рамазан аеның соңгы ун көнен игътикафта үткәрә иде, ди. Шулай итеп, әгәр инде булдыра алабыз, шушы ун көнне бер-бер артлы мәчетләребездә игътикафта үткәрсәк, хәерле булыр иде. Әгәр инде, мәсәлән, кемнеңдер килеп чыкмый, гозерләре бар, эш сәбәплеме, хотя бы шушы тап булган саннарны, 21-е, 23-е, 25-е, 27-е, 29-ы көннәрне игътикафта үткәрсә хәерле булыр иде дип өметләнәбез. Ни өчен? Бәлки, иншалла, Кадер кичәсенә туры килербез. Һәм инде алай да килеп чыкмаса, ул вакытта күпме булдыра алабыз, мәчеткә килеп, Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылырга тырышырга тиешбез. Һәм игътикафның максаты, без әйткәнчә, ул Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылу. Игътикаф башка теге кайбер кеше уйлый, күренә, аның игътикафы өйдә утырудан аерылып тормый. Шул ук интернетта утыра, шул ук телевизорны, шул ук ютубны карый, шул ук хәбәрләрне карый. Юк, игътикаф өйдәге утырудан аерылырга тиеш. Ул Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылу. Һәм риваять ителә, Пәйгамбәр галәйһиссәлам шушы Коръәни Кәримне Рамазан аенда тулысынча укып чыга иде. Һәм соңгы ун көннәрдә тагын бер мәртәбә яңадан укып чыга иде дип риваять ителә. Ягъни соңгы көннәрне Пәйгамбәр салләллаһу галәйһи вә сәлләм тырыша иде күбрәк Коръән укып, намазлар укып үткәрергә. Һәм без дә Пәйгамбәр галәйһиссәламгә иярергә тиешбез. Һәм азакта Хафиз ибн Раҗабның сүзләрен китерәсем килә. Ул шулай дип язды. Эй Аллаһ коллары, ди, хактыр, Рамазан ае безне тиздән калдырып китәргә ниятләде. Һәм бу айдан берничә көннәр кала берни дә калмады. Шулай булгач, ди, кем бу төннәрне тырышлык куйган, калган көннәрендә дә тырышлык куйсын, ди. Ә сездән кем ваемсызлык һәм кимчелек күрсәтте, ул чагында, ди, бу төннәрне яхшылык белән тәмамласын, чөнки гамәлләр аның тәмамлавына карата бәяләнә, аларга бәя бирелә. Һәм Раббыбызга, Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгаләгә таба юнәлик, күбрәк изгелекләр, изге гамәлләр кылырга тырышыйк. Нәфескә каршы торып, Рамазан аеның соңгы көннәрен игелекле гамәлләр белән, нәфел гыйбадәтләр белән, зикерләр белән, намазлар белән, догалар белән бизик, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтеннән, мәгъфирәтеннән мәхрүм булмыйк. Вә акулу каули һаза вә астагфируллаһа ли вә ләкум вә лисаири җәмәгатил мөслимин, иннәһу һуәл гафурур рахим. Әс-сәмигъ дуа.